Кадерле томашачылар, бездә ике яңалык бар. Беренчедән, илебездә шул исәптән безнең сайтта да Google һәм Apple Pay түләүләре эшләүдән туктады. Театр сайты kamalteatr.ru аша сез элеккечә билетларны банк картасы белән ала аласыз. Шулай ук Пушкин картасы да үз көчендә. Моның өчен карта мәгълүматларын кертергә генә кирәк. Икенчедән, без башка билет системасына күчтек. Бәлки сизгәнсездер, апрель аена билетлар алу җиңеләйде. Шуны да искәртеп үтәбез. Ике яки берничә билетны бер юлы сайлаганда, Пушкин картасы белән түләү төймәсе юкка чыга. Шуңа күрә Пушкин картасы белән билетларны берәрләп кенә алырга тәкъдим итәбез. Безнең Телеграмга һәм ВКонтакте төркеменә дә язылырга онытмагыз. Элемтәдә калыйк.